Мин бу планета киләчәге. Системага кирәкле тетрәндерү. Мин кешелекнең эволюцион үзгәреше. Пуля үтмәс. Супер кеше. Син кем? Явыз кеше. Бурыч үтәлмәде. Безгә ярдәм кирәк. Безнең максатның исеме Брикстон. Ул өрәк. Димәк, безгә иң яхшы белгечләр кирәк булачак. Люк Хопс. Моны әйбәт салкын дип атыйсызмы? Һәркемне җиңә алган егет. Системадан тыш эшләргә кирәк булса, Декард Шоу. Мине шампан проблема дип атай аласыз. Карак, элекке Ми-6 шымчысы. Башкалар белән килешеп бетми. Брикстонга каршы мөмкинлек булса, сез егетләр бергә эшләргә тиеш. Бер качанда. Бу гарип белән түгел. Бу эш яшәнлек сорый. Үзеңә кара, дөньяны коткарырга телим. Сүз уңаенда 4нче тапкыр. Чөнки моның буенча мин чыннан да яхшы. Нәрсә белән эшләгәнегезне белмисез. Хопс һәм Шоу. Сугыш кирәкме? Алыгыз. Хәтерлисезме мине? 3тән башлыйк. Әйдә, 3, 2, 1. Үч тапкыр ток сугу кешене үтерәчәк. Әйдә, арканы селкетик. Синең телең озын. Әйе, бу мизгелдә шәп булыр дип уйладым.